Газиз Зариповның хажыга беренче баруы. Изге сәфәрдән иң кыйммәтле бүләк Зәмзәм суы дип саный ул. Корбан ашына килүчеләрне дә аның белән сыйларга ашыкты. Беренче тапкыр баругамы, әллә инде мөселманнар өчен шундый изге җир булгангамы, алган тәэсирләрне аңлатып бетерерлек тә түгел ди Хаҗи Газиз. Каршыгы белән бардык инде без, икәйләп бардык. Инде андагы күргән күргәннәрне сөйләп бетерерлек кенә түгел. Һәммәбезгә дә мөселман бәндәләргә шунда барып, шушы хаҗ гамәлләрен кылып кайтырга насип әйләсә, дога кылам инде мен анда баргач та. Мин моннан ук киткәндә уйлап барганда, ничек тә Кәгъбәтуллага барып таянып, Аллаһ Тәгаләдән бисмилла итеп сорап, шушы ташны, кулларны үбеп, Аллаһ Тәгаләдән исәнлек, саулык, сәламәтлек сорап, үзебезнең мәхәллә халкына да мин шунда сорадым. Үзебезнең мөселманнарга нурлат, та яшәүче мөселманнарына һәммәсенә дә исәнлек, саулык сорап, шушы ташка 3 мәртәбә кулым белән таянып, китәргә туры килде. Быелгы хаҗ сәфәрендә 1200 Татарстанлы катнашкан. 16 кешелек Нурлат төркемен район мөхтәсибе Айрат хәзрәт Әюпов узата барды. Хаҗ быел бик әйбәт үтте. Хаҗны бик яхшы оештырганнар. Бернинди авырлык сизмәдек, әзрәк кенә авырлыклардан башка. Безнең хаҗның нәсәс белән җиңел иде, чөнки безнең Казан Җидди дигән Мәккәдән 60 километр шәһәр инде ул аэропорт. Шунда барып җиттек без туры рейс белән 5 сәгать ярым иштек. Аннан автобуслар белән оештырган автобусларда киттек Мәккәгә. Мәккәдә барып җитеп, Алла рәхмәте белән дөнья гостиницага урнашып, барсында урнаштырып шул ук төнне гомрә хаҗын кылып, иртә белән инде без иртә белән сәгать иртәнге намазга инде ихрамнан чыккан идек. Бу гомрә хаҗы буенча һәм дә Зөлхиҗәнең 8-е көнне инде бу безнең октябрьнең 13-ендә тагын ихрамга кирип зур хаҗны кылдык. 5 көн эчендә инде шуны әйтәсем килә, безнең шушын хәл оештырган ашау эчүдә шуннан шул путевкада, автобусларда йөрүдә шул путевкада, менә ни белән гостиница белән әйтә кирәк, Әл-Харам мәчете арасында автобуслар бер тутасы йөреп тордылар. Кайчан теләсә шунда барып буладыр иде. Аллага шөкер, группа нурлатлар сынатмадылар. Шикәрчеләр мәчетендә исә хаҗиларны елда корбан ашлары уздырып каршы алалар. Үзе дә 3 тапкыр хаҗ сәфәрен кылган Зәфәр Гыймаев һәм Тәвис Ильясовлар Рамазан аенда ифтар ашлары үткәрүне дә, корбан гаетендә корбан чалып Коръән ашлары уздыруны да күптән матур традициягә керткәннәр. Корбан гаетенең 3 бәйрәм көнендә генә дә мәдрәсә бинасында 100дән артык кешене мәҗлескә җыйганнар. Табынны Нурлат шикәр заводы җитәкчелеге әзерләргә булышкан. Елда шул аларның кайтканын да китеп торабыз. Алар сүзендә инде алар безгә менә шул сузап киләләр. Зәмзәм суында, шунда бергәләшеп Зәмзәм суында чәбез. Иншалла менә шул. Быелгы хаҗ сәфәре тәмам. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешеп, Пәйгамбәребез галәйһиссәлам эзләренә кагылырга теләүчеләр исә киләсе елда хаҗ кылу нияте белән яши. Мин каты шулай ниткәстән тәэсирләнгәч, инде менә кешеләр кайтып сөйли бит, инде бик матур, бик ни хаҗ кылып кайтасым килә инде, конечно, минем дә бик барасым килә. Барганым юк мин. Алла Тәгалә насыйп итсен инде безгә дә шулай барып, хаҗлар кылып, шулай матурга җиреп кайтырга инде. Бүләкләр эләшү, тәэсирләр белән уртаклашу хаҗилар катнашындагы корбан ашы күркәм бәйрәм булды. Нәкъ шундый ук табынга төштән соң хатын-кызлар да чакырылы иде.